Хайырлы күн, Татарстан, хайырлы күн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 24 май, душәмбе. Мен Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәрбер тамашачыга күңел күтәренкелеге мотор атна башы теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Бүген славян язылуы һәм мәдәнияте көне. Бу көнне Кирилл һәм Мефодина моңа нигез салучыларны искә алалар. 9 гасырда барлыкка килгән славян язылуы соңрак кириллица дип йөртелә башлый. Мең 551 елның 24 майында Явыз Иван бойрыгы белән Свияжск ныгытмасы төзелә башлый. Ул бик тиз арада Идел елгасы буйлап агызылган бүрәнәләрдән торгызыла. Ныгытма 1552 елда Казанны яулап алуда төп роль уйный. 1956 елның 24 майында Швейцарияның Лугано шәһәрендә беренче тапкыр Евровидение бәйгесе уза. Европа илләрен берләштерер өчен уйлап табылган бәйге күп кенә танылган башкаручылар өчен старт мәйданчыгы булып тора. Евровидениенең быелгы бәйге финале 22 майда Нидерландыда узды. Россияны тәкъдим иткән җырчы Манижа 9-нчы урынны алды. Дәвам итәбез. Талпаннар. Үтә дә кичкенә генә булсалар да күп зыян китерүче урман битләре. Табиб киңәшләренең бүгенге чыгарылышында сүз талпаннардан саклану чаралары турында барыр. Үзенең киңәшләре белән табиб Илдус Латфуллин чыга. Ихтималы күбәйә. Талпанның чыгаруының төрле юллары бар. Талпанны чыгарыр өчен хәзер интернетта специаль инструментлар сатыла. Ул әлемди авыр теге инструмент түгел, бары шул щипцы кебегрәк бер әйбер инде. Талпанны аны төбеннәнрәк тотып, әкрен генә башын өзмичә, әкрен генә куптарып чыгарыр кирәк. Аны халыкта теге сәгать угы буенча, сәгать угына каршы дигән имеш-мешләр бар. Уңа карамый, аны әкрен генә селкетә чыгарырга кирәк. Талпанны чыгарганда аны сытарга ярамый. Сытсаң, аның ишендәге инфекция иярү ихтималы зурая. Әкрен генә үтермичә, әкрен генә чыгарырга кирәк. Талпан чыккач, аның менә бу шаккан җирен, тешләгән җирен бренди антибиотиклы мазь белән эшкәртергә кирәк. Эшкәртеп алырга, чөнки башка инфекциялар да бар. Менә гапади стрептокок шунда кирип ирен булса, ул да бит әйбәт түгел. Шуның өчен аның шаккан урын әйбәтләп бренди антисептик белән эшкәртергә кирәк. Үзегез чыгара алмыйсыз икән, травмпунктка барырга ярый, әгәр дә ул якын җирдә икән. Әгәр дә мәсәлән ул кайдыр авылда травмпунктка эләгер өчен машинага утырып, шәһәргә барырга, анда чиратта утырырга кирәк икән, ул вакытта бу эш түгел. Талпанны иң якын вакытта чыгарга кирәк, чөнки ул тәндә озаграк вакыт булган саен, аның инфекциясының кешегә күчүенең ихтималы зурая. Шуның өчен озак вакыт талпан белән йөрергә кирәк түгел, аны чыгарга кирәк. Талпанны куып җибәрә торган эффектив мәсләр юк. Талпан бар ишар. Анар киенгәндә кием тәнне капларга тиеш. Талпан белән тарала торган инфекциялар икесе дә яшьләр өчен дә, зурлар өчен дә куркыныч, әйбәт инфекция түгел икесе дә. Менә бу талпан белән тарала торган энцефалит, ул нерв системасына зур кыенлык, зур зарар китерә ала. Һәм менә бөтен дөньяда була торган хәлендә ул бөтен дөньяда таралган инфекция, аның профилактикасының төп чарасы ел саен талпанга каршы вакцина кую. Талпан белән тарала торган икенче инфекция, лайм-боррелиоз дип атала, ул да әйбәт инфекция түгел. Лайм-боррелиоз эләккән кеше беренчедән инфекция үзеннән-үзе зарарлы. Икенчедән ул кешенең менә ковид кебек бит кешенең теге слабый урыннарын табып, шуларны ачып җибәрә дип әйтергә була бит. Мәсәлән, лайм-боррелиоздан соң кайбер кешедә артритлар башлана, башка авырулар башланырга мөмкин. Ул менә кешенең нәзик урынын, теге йомшак урынын табып, шушыңарга китереп суга дип әйтергә була. Без туры эфирда эшлибез, барыгызга да хәерле мотор көн теләп дәвам итәбез. Бүгенге тормышны телефон һәм социаль челтәрләрдән башка күз алдына да китерү кыен. Иртән торып күзне ачуга гаджетларга тотынабыз. Шулар тәэсирендә блогер дигән яңа төшенчә дә барлыкка килде. Блогер.татар республика күләм блогерлар бәйгесе нәтиҗәсендә 60 меңнән артык һөнәри татар блогерлары барлыгы ачыкланды. Күпне түгел шундый ук юнәлештә төгәлрәге видеоролик төшерүчеләр өчен яңа тәэсир бәйгесе башланып китте. Аны Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән matbuat.ru порталы тәкъдим итте. Бүген бездә кунакта татар видеороликлары бәйгесенең төп оештыручысы, танылган блогерчы Данил Сәфәров. Ләкин әңгәмә алдыннан бәйгегә багышланган видеороликны карап китик әле.
Сәлем достым. Татарстан президенті қоршындағы татар тілін сақлау һәм үстеру мәсьәләләре комиссиясы һәм матбугат ру сайты сине Өр-Яңа бәйгедә катнашырга чакыра. Тәэсир. Татар видеороликлары бәйгесе. Татар телендә кызыклы видео төшер һәм җиңүче бул. Профессионал видео өчен 70 мең сум, 1 бүләк. Хәвәскәр видео өчен 10 мең сумнан 3 бүләк. Барлык шартлар бәйге.татар сайтында. Онытма, син дә җиңә аласың. Тәэсир. Әйткәнемчә, Данил Сәфәров студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Данил? Исәнмесез. Менә без видеороликны карап киттек, шушы әлеге бәйгегә багышланган. Үзегез оештыручы буларак менә бу видеороликка нинди бәя бирер идегез? Видеороликка бәйгегә кагылышлы барысы ачылып беткән менә биредә. Минем үземнең бәя ул инде бик субъектив булыр. Мәгәен аны тамашачылар ул бәяне бирсә уңышлырак булыр. Без теләдек инде әлеге бәйгенең ролигын эшләргә кызыклырак итеп, яшьләрчәрәк итеп, динамикалы итеп, никадәр дәрәҗәдә бу барып чыкты, үзегез күрерсез һәм дә яңарак йөзләр белән. Чөнки менә роликлар төшерә башласалар, гел үк шул бер артистлар була, алар әлбәттә профессионаллар, алар хөрмәткә лаек артистлар, әмма дә ләкин яңарак йөз, яңарак кешене табу авыр бүгенге көндә. Татар роликлар төшерим дисәң, һәм без менә Фаяз исемле егетебезне таптык, һәм шундый ролик төшердек әле. Ролик форматының үзенең кагыйдәләре дә бар бит инде, һәм алар безгә билгеле әлбәттә. Ә менә нәтиҗә ясаганда килгән менә шушы эшләргә кайсы критерийларга нигезләнеп бәя бирәчәксез? Гомумән, иҗатта кагыйдә дигәндә, ул шулай бара, минем күзәтүләрем буенча инде. Башта ниндидер кагыйдәләр була, аннары шул кагыйдәләрне бузу модага керә иҗатта, аннары шул бузу туйдыра да яңа кагыйдәләр барлыкка килә. Иҗат бит инде шундай бер. Инде критерийларга килгәндә, безнең бәйгедә айрым ниндидер тематика буенча ниндидер чикләүләр юк, тематика ирекле, һәм дә иң мөһиме ул ролик игътибарга лаек булсын, кызыклы булсын, гыйбрәтле булсын, тәрбияви булсын, һәм дә әлбәттә ниндидер монтаж, анда ут куелышы, титрлар, бизәкләр, алар да исәпкә алыначак. Ә жюри әгъзалары кем булачак? Кем бәя бирәчәк? Бу роликларга 5 кешедән торган жюри составы бәя бирәчәк. Алар үз эшләренең осталары, дип әйтик, татар өлкәсендә роликлар эшләү белән шөгыльләнүче кешеләр. Ә озынлыгы видеороликларның шикләнүе бармы, монда юкмы? Озынлыгы 5 минут белән шикләнгән роликлар, әмма дә ләкин мин уйлап торам, бәлки киләчәктә нигезләмәгә, төзәтмәгә кертеп 10 минут дип эшләтергә дә бәлки. Чөнки менә килгән эшләр арасында әйтик анда 6-7 минутлык бик шәп роликлар бар иде. Ә шулай да менә темалары кайсы юнәлешкә күбрәк килгән видеороликлар арасында? Килгән видеороликлар арасында бар безнең шактый гына менә май аенда үткәрелгәч 9 майга багышланган роликлар бар, үзләренең якын кешеләренә багышланган роликлар бар, авыл темасына багышланган, тел темасына, ата белән бала мөнәсәбәтләре темасына, көндәлек тормышта нинди темалар бар, барысы да роликларда чагыла. Акчалата премиялар да булачак, шулай бит. Ә менә бу акча фондын кем билгели, кем туплый? Бу бәйге безнең оештырыла матбугат ру порталы тарафыннан, әмма дә ләкин Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясының финанс ярдәме белән. Аларның финанс ярдәме белән без моны башкара алабыз. Һәм менә безнең профессиональ видеолар өчен 70 мең сум приз каралган, һәм хәвәскәр видеолар өчен 3 бүләк 10 мең сум. Һәм шунысын да әйтергә кирәк, бу бәйгенең җиңүчеләрен без ай сайын билгеләйбез, һәм бу ел ахырына кадәр ай сайын бүләкләү булачак. Беренче бүләкләү кайчан була? Беренче бүләкләү Алла бирсә була. Менә безнең май айы буенча булды әлеге бәйге. Беренчесе, һәм дә без 5 июньгә кадәр игълан итәргә тиешбез җиңүчеләрне. Һәм менә 5 июньдә җиңүчеләрне Алла бирсә бүләклибез. Әмма инде телевизор караучылар арасында менә мин катнаша алмый калдым диючеләр булса, әле менә хәзер 1 июньнән тагын старт алабыз. Алла бирсә 1 июньнән 20 июньгә кадәр эшләр кабул ителә. Тагын җиңүче була аласыз. Ә күбрәк авыл кешеләре катнашамы, я инде исә шәһәрдә яшәүчеләрме? Тикшереп караганыгыз юкмы? Тегеләр дә, булар да бар, кайсылар күбрәк дип әйтә алмыйм. Һәм әмма шунысы шатландыра, әле Татарстаннан читтә
татарлар да катнашты. Шунысы шатландыра. Новокузнецк шәһәреннән бар иде, Ижевск, Ижаудан, хәтта Казахстаннан катнашучылар да бар. Менә безнең максатыбыз да шул, шатландырган факт та шул. Күбрәк катнашсыннар чит төбәкләрдән дә. Димәк, менә бу ниятегезнең шушы бер өлеше, шулай ук инде талантлы кешеләр генә эзләп табу түгел, шулай географияны да киңәйтеп җибәрү булып чыга. Географияны киңәйтеп җибәрү һәм менә безнең инде оештыручы буларак максатыбыз андагы кешеләргә бу мәгълүматны алып барып җиткерү. Менә шундый бәйге бар. Сез бу бәйге өчен эшли аласыз роликларны, яки инде үзегезнең ниндидер үзегезнең шаралар өчен эшләгән роликларыгыз белән бу бәйгедә дә катнашып та ота аласыз. Без уйламыйбыз, мәсәлән, безнең бәйге өчен генә ролик төшерүләр дип тә. Мәсәлән, сез төшердегез, үзегезнең ниндидер максатлардан ди шара булырга мөмкин иде, яки ниндидер оешмагыз өчен төшердегез. Һәм дә шул ролик белән өстәмә рәвештә әле ота да аласыз. Бу ниндидер бер татар роликлары өчен, татар контенты өчен бер мотивацион элемент булып бара дип уйлыйм мин. Менә бит кызык, бәлки мәсәлән рус телендә эшләүчеләр дә яки башка телләрдә эшләүчеләр дә катнашырга теләк белдерерләр. Татар теленә тәрҗемә итеп, андый кешеләргә мөмкинлекләр бирәсезме? Әгәр алар татар теленә тәрҗемә итеп эшләсәләр, бу инде татар ролиге булып чыга. Нигезләмә нигезендә андыйлар катнашалар. Һәм дә безнең нигезләмәдә тагын бер пункт бар. Ул да булса, рус телле роликларда катнашалар, әгәр дә алар татарлар яки татар теле турында төшерелгән булса. Менә мәсәлән, Новокузнецкидан җибәргән роликлар, алар нәкъ менә татарлар турында, әмма рус телендә алар катнашалар. Сез менә җитәкчелек иткән матбугат.ру сайты иң популяр сайтларының берсе, һәм сез еш кына төрле чыннан да бәйгеләр оештырып җибәрәсез. Менә шуны кирип караган идем, интернет аша бер-береңне эзләп табуга юнәлтелгән танышу кавышу бүлеге иң популяр дип санала икән сездә, иң күп запрос, иң күп сорау шунда икән. Менә шушы юнәлешкә дә төбәп ниндидер берәр бәйге оештырган ниятегез юкмы? Монда инде белмим бәйге формасына ничегрәк моны туры китерергә, мәшиннән дә матбугат.ру сайтында танышу кавышу бүлеге бар. Һәм дә мин үземдә беләм аның аша әлеге ресурс аша танышкан кешеләрне, һәм дә менә 3 бала инде туган безнең сайт аша танышкан кешеләрнең андый очраклар да бар, без аны язган идек тә. Монда да зур ниндидер бүләк әҗер булырга мөмкинме инде. Монда ниндидер теге сайтлар турында бит сөйләшкәндә без ниндидер монетизация дибез, трафик дибез, ниндидер шундый сүзләр кулланабыз. Монда менә сайт аша танышкан бер гаилә һәм 3 бала җавап йөри. Менә иң зур бүләк. Сезнең белән бер интервьюда менә булай мондый сүзләр укыган идем. Бүгенге көн медиа шулай нигезләнгән дип әйтәсез, бер мишкә бал яңалык түгел, бер кашык дегет яңалык булып санала дигән. Бу бер караганда кызык та, икенче яктан караганда кызганыч та. Кызык та кызганыч та, шуннан да менә мәсәлән аны күпер төзелү белән әйткәннәре бар. Менә мәсәлән күпер төзиләр, ул кызык яңалык түгел. Күпер җимерелсә, менә ул кызык яңалык. Менә кызык дигән сүз монда теге кызык дип саныйлар инде, шуннан да. Кызганычка каршы шулай оештырылган яхшы яңалыклар алар көндәлек һәм игътибарны җәлеп итми, начар яңалыклар алар көндәлек игътибарны җәлеп итә. Менә шулай да сезнең сайт үтә дә позитив. Мин алай дип үгә әйтә алмас идем, чөнки негатив якларны да күрсәтергә тиешме журналист, күрсәтергә тиеш әлбәттә. Әмма дә ләкин менә кай вакыт арттыру китә, ниндидер хайп тоту дигән әйбер бар хәзер, шулай бит. Менә бу бигрәк тә күрсәтте безнең менә бу 11 май көнне булган кызганыч хәлләрдә һәм бик күп матбугат чаралары да, пабликлар да, блогерлар да менә кирип киттеләр. Менә шушы кара теманы дип әйтик инде бик теге җентекләп күрсәтергә. Мин бу яклы түгел, без моннан ваз кичтек күрсәтмибез дидек, һәм безне иң шатландырганы укучыларыбыз бу эштә хопладылар, безнең яклы булдылар. Натан Ротшильд әйткән бит, кто владеет информацией, тот владеет миром. Информациягә дучар булган кеше белеп торганы дөнья белән идарә итә дигән шулай бит. Һәр вакытта да хәбәрдар булып торыгыз. Безне шатландырып торыгыз, яңа бәйгеләр белән, яңа язмалар белән. Инде бүгенге көнегезне, иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Һәм инде тагын бер кат тамашачыларга әйтеп китик бәйге турында бер-ике сүз белән. Әгәр дә караучыларыбыз аңламаган булса, нинди бәйге, шулай бит бу татар роликлары бәйгесе, төрле темага төшерелгән роликлар, һәм дә бөтен нечкәлекләрне аның белергә була бәйге.татар дигән сайтка кирип. Тәэсир дигән татар роликлары бәйгесе. Катнашыгыз. Кызыклы видео язмалар, кызыклы видеороликлар көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт.
Мин Әзәхмәтҗаны сезнең белән иртәгәгә кадәр саубулашам. Сезне әле телевидение фондында сакланган ретро язма көтә. Һәр көнегезне бары тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән-имин булыгыз. Janında əgər Gəlsə sina Qorqunç xəbər Yerdən yoxdan Yıraq-yıraqdan Quşana pürmə Haman yaratan Qoşuğa gürmə Yalğışdan soqlan Haman yaratan Haman yaratan Yıldızlı ayaz tügünü əgər Ağır bulutlar toplap gitsələr Qorşı iskənci qaplansa tırğan Nağılı sinəgənə tiksin can